olsun, tanış olsun, faydalı olsun idi. Bayram bilen sizni. İstenlik sağlık hammagizga. Kiyar itek, kiyarlarimizin bolalar. Andan so'ng ayniylari suylar ko'rsatiladi. Qo'y tajribalar ekan bu. Büyük zo'r rahmat sizga. Bizni chaqirgan uchun bizda o'zimizdan birozgina bo'laklar olib keldik. Сондай матур условиялы паркыбыз бар. Әле безнең быел яңадан дәвамлы эшләре булачак. Менә үзебезнең яшь балаларыбызга шушы якка яңадан детский площадкалар куелачак. Нәрсә дип әйтәсем килә? Барыгызны да шушы балалар бәйрәм белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, тазалык, укугызда, эшегездә, әти-әниләрегезне тыңлап, укытучы апаларыгызны, тәрбияче апаларыгызны тыңлап, матур итеп шушы җирлебездә зур уку йортларында укып, яңадан шушы җиребезгә кайтып эшләп, авылыбызның матурлыгын, тормышын бергә җиңсәк бик шәп булыр иде. Барыгызны да бәйрәм белән. Бәйрәм.